Соңгы арада Каракүл авылына зур игътибар. Анда булган фаҗига безне тагын бер кат берләштерде дисәк дөрес булыр. Аның 360 еллыгын халкы яңа йортларда каршы алды. Билгеле, алар зур түгел, тик иң мөһиме кешеләр нигезләрен ташламады. Менә шушы Каракүл авылны төзүчеләр Бухаралы татарлар әйме, менә шушы күлебезнең исеме дә менә сез килдегез Каракүл әйме. Кара диңгез, Каракүл, кара булганлыктан гел җил, шул җил булганлыктан күлнең төсе зәңгәр төстә түгел, гел кара төстә. Менә шушы безнең инде Әби бабайларыбыз Каракүл дип исем биргән. Ул менә шушы авылдан бик күп безнең туганнарыбыз Төркиягә киткәннәр 10нчы елны Бөгрөделек авылын төзегәннәр. Менә бүгенге көндә Бөгрөделек авылында Төркиядә Каракүл урамына хәтле бар икән. Әйе, моннан киткән кешеләр бик сагынганнар Каракүлне. Ул сәбәпле алар нәрсә компактна дип әйтим, бер урамга урнашканнар. Каракүлләр иң уңлылар Каракүл урамда яшәгәннәр икән. Анда миңа ишетергә туры килде. Кызыңны кайда, кемгә бирдең? Каракүлләргә бирдем дип әйтәләр. Моннан ничә километрлар яшәгән чакрымны Бөгрөделек авылында Каракүл урамы бар. Шуның өчен зур тарихлы авыл яшәргә. Бу авылны без саклап калырга тиеш идек. Бик зур рәхмәт Төркиядән килгән шул хәтлем күп садака килде, садака. Бу урында Каракүл авылыннан киткән һәм Төркиядә Бөгрөделек авылын булдырган милләттәшләребез янына барып кайту дөрес булыр. Ул Төркиядәге Себер татарлары килеп урнашкан бердән-бер авыл. 1890 елларда Әбдрәшит Ибраһим атлы кеше Истанбулга юл алырга тәкъдим ясый. Халыкны җыя. Татарлар 1900-нең башларында, 1908-ләрдә Омскидан монда көчеп килгәннәр. Килүләрнең беренче сәбәбе ислам өчен килгәннәр. Исламны куып килгәннәр. Истанбулны ул вакытлар Исламбол дип белгәннәр. Исламның бол булган җире дип. Шуның өчен монда килгән вакытта анда Ялангөл, Еланлы, Отлыгөл, Карагөл, Кошкөл, Чарналы дигән авыллардан янашып 100 семья монда Палачагаларымын көчүп килгәннәр. Шәһәр тормышы ят булу сәбәпле алар менә шушы чишмәле җиргә туктыйлар. Тик барысына да исән-сау килеп җитәргә насыйп булмый. 1908 елның кышында мөхаҗирлек кылган татарларның күбесе салкын тиюдән дөнья куя. Беренче йортлар калыкканчы авылда зират барлыкка килә. Без авылны бийеклектән күзәттек. Таулар арасында ышыклыкта урнашкан ул. Тау куеныннан чишмә төшә, авылның исеме дә шуннан алынган. Билгеле, безне күбрәк аның яшәеше кызыксындыра. Фермер булып эшләйделәр. Һәркем үстерәде, арыш үстерәде, будай үстерәде. Аны үстереп сатабыз, аны сатып, аны менән халык көн күреп торады. Әйе, Бөгрөделек авылының үз йөзе, гореф-гадәтләре, тарихы бар. Шул үткәннәрне, үзенчәлекләрен теркәп барган китап та дөнья күргән. Минең кулымдагы китапны инде безнең монда төрек телендә әйткәндә амҗа булады, минең әтиемнең әнисе. Безнең авылның Себердән монда күчеп килгәнен, ничек күчкәнен, юлдан ничек кыенчылыклар күргәнен, бу авылга ничек урнашканнары турында бер kitap yazgan, kitabının ismi Işığa Koşanlar ve Işık diyen söz yaktı buladı. Koşanlar diyor da yaktığa yugurganlar deyip avulumның romanı diyen. Сәяхәтебезне дәвам итеп Тархановлар гаиләсенә сугылдык. Анда аш уздыралар иде. Бу якларда ризык әзерләр өчен зур мич йортта түгел, ишек алдында салына икән. Монда нан да пешәде, бигенә пешеп кыймайды. Нан пешәде, аннары пәлец пешәде, монда бүрәкләр пешәде. Аннары менә бу ашлар пешәде. Мондай. Хәсербе патличан кебабы булды. Уйрагылабыз, пәлец кылабыз, пәрәмец кылабыз. Sizlər də qılamısınız? Әйе. Алай qılabız, biz də qılabız. Ул яктан уйланып килгән инәләребезнең нәен biz də монда qılabız. Әйе, ата-бабалары калдырган мирас саклана. Инде Каракүл авылындагы гаиләләргә кайтыйк. Авылның һәр йортына бөтен дөнья татар конгрессы Шамаил һәм Коръән бүләк итте. 35 ел как мин монда яшәймен. Ничә бала үстердегез? Минеңке 3 балам булды. 2 кызым, 1 малаем. Минеңке 2 внучкам, 2 внукам.
Хәсәновлар гаиләсе янгында юкка чыккан хуҗалыкларның берсе, алар йортларыннан шул вакытта авылда булганыныкларын һәм документларын гына алып чыга алганнар. Ну, туган авылым, авыл өчен авылда калам. Как бы киткем дә килмәйде моннан. Авыл өчен менә үй салдык. Өйебез 70 квадратный метр итә. Хәзер 25 квадратный метр построили. Киченә булса да бер йорт салып алдык безгә. Ярай, рәхмәт. Үйне кемнәр салды? Да, үсебез улым, кыябыз. Туганнар булышты. Авылны ташласыгыз килмәде инде сезнең. Юк. Безнең аталар, бабалар монда яшәгәннәр. Кая барабыз инде. Монда киченә булса да яшәрбез. Инде татарлар программасы үз чиратында Хәсәновлар гаиләсенә кечкенә генә бүләк тәкъдим итә. Бу Кукмараның иң шәп табалары. Бәхетле булыгыз. Рәхмәт, зур рәхмәт. Европейское качество, экологически безопасное антипригарное покрытие, длительное и комфортное использование. Все это посуда Кукмара. Тепло и уют в каждый дом. 8 800 333 93 45. Барлык биргән садакалар, ярдәмегез өчен һәрберсегезгә, милләттәшләрем, кардәшләрем, зур рәхмәт. Каракүл яши, Алла бирсә, тагын яшәячәк. Әлбәттә яшиләр, чөнки безнең халкыбыз бер кайчанда авырлыкка бирешмәгән. Авылның киләчәге бар, чөнки алар бердәм. Әнә бит, Төркия хәтле Төркиядә үз авылларын булдыра алганнар. Гөрләп яшиләр, ата-бабаларының җирен онытмыйлар. Ләйсәнә Садретдинова, татарлар Бөгөрөделек авылы, Төркия, Каракүл авылы, Омск өлкәсе.